Белгілі болғанша, илебізде Россия президенті қаршында рус тілін һәм илде яшәүче башка халыкларның телләренә ярдәм күрсәтү өлкәсендә дәүләт сәясәтен гамәлгә ашыру советы төзелде. Яңа оешма дәүләт структуралары, мәдәни, фәнни һәм белем бирү учреждениеләре рус телен һәм Россиядә яшәүче башка халыкларның телләрен саклау, үстерү һәм ярдәм итү мәсьәләләре буенча коммерцияле булмаган оешмаларның эшен координацияләү белән шөгыльләнәчәк. Консультатив орган шулай ук президентка рус теленә һәм Россиядә яшәүче башка халыкларның телләренә ярдәм күрсәтүнең төп юнәлешләре буенча тәкъдимнәр әзерләү һәм россиялеләрнең әлеге телләрне куллану хокукларын тәэмин итүгә зур игътибар бирү дип ниятләнә. Безнең телекомпаниядә Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнүче тел сагында сәхифәсе дә иң изге максатларны күздә тота. Аның чираттагы чыгарылышында республикабызда дәүләт телләренә кагылышлы законнарга бәйле вазгыять турында сөйләрбез. Конституцияның төп закон икәнен һәрберебез белән. Илебезнең шул төп канунында республикаларның үз дәүләт телләрен билгеләү хокукы турында язылган. Алга таба инде телләргә кагылышлы мәсьәләләр республика дәрәҗәсендәге законнар белән киләнә. Татарстан Республикасы Конституциясенең 8-нче маддәсендә булай дип язылган. Татарстан Республикасында дәүләт телләре тигез хокуклы татар һәм рус телләре. Икенчедән, Татарстан Республикасының дәүләт хакимияте органнарында, җирле үзидарә органнарында, дәүләт учреждениеләрендә Татарстан Республикасының дәүләт телләре бер тигез нигезләрдә кулланыла. Республиканың мөстәкыйльлеге шул исәптән дәүләт телләре турындагы хыяллар узган гасыр азагында тормышка аша башлый. 1990 елның 30 августында Татарстан Республикасының Югары Советы тарихи карар кабул итте. Ул чакта инде республиканың суверенитеты игълан ителде. Әлбәттә, инде менә шушы хәлләрдән соң һәрбер өлкәдә яңа законнар кабул итү кирәк булды. Һәм бу кагыла инде әлбәттә телләр өлкәсендә дә. Һәм шуңардан чыгып 1992 елны Татарстан Республикасында татар теле һәм башка телләр турында закон кабул ителде. Бу законда инде әлбәттә әйтелә телләрне республикадагы дәүләт телләрен һәм бүтән телләрне саклап калу, аларны үстерү өчен нинди нәрсәләр эшләргә кирәклеге һәм инде һәрбер өлкәдә, предприятиеләрдә, учреждениеләрдә нинди карарлар кабул итәргә кирәклеге һәм инде әлбәттә җаваплылык каралды. Чөнки җаваплылык булмаса, бер эшне дә эшләп булмый дип әйтергә була. Һәм соңыннан 2013 елны тагы бер закон кабул ителде. Бу Татарстан Республикасында татар теленең дәүләт теле буларак үсеше турында закон кабул ителде. Законнарның үтәлешен контрольдә тоту белән махсус шөгыльләнүче оешмалар бар. Күп очракта дәүләт теле буларак татар теле кулланылышының әле тиешле дәрәҗәдә булмавы турында әйтелә. Инде менә организацияләр, предприятиеләр, оешмаларның, уку йортларының җитәкчеләре бу законны бозган өчен җаваплылыкка тартылалар закон нигезендә дип әйтелә. Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасында башка телләр турында республика законына күз салыйк. Гражданнар аралашу телен ирекле рәвештә сайлыйлар һәм кулланалар. 8-нче маддәдә тәрбия һәм укыту телен сайлау хокукы турында язылган. Бу милли мәгариф алдында бурычлар белән турыдан-туры бәйләнгән. Матур гадәт буенча яңа уку елы алдыннан үткәрелә торган республика мөгаллимнәренең август киңәшмәсендә туган телләрдә белем алу буенча күрсәткечләр әйтелде. Милли мәгариф торышының төп күрсәткече туган телдә белем бирүне кулачлау. Шул вакытта муниципалитетлар арасында бу күрсәткечнең зур айырмасы булуын билгеләп үтәргә кирәк. Арча, Әтнә, Чүпрәле, Кайбыш, Сарман, Теләче районнарында ул шактый югары. Һәм соңгы 3 ел дәвамында анда аның уңай динамикасы күзәтелә. Республика законы буенча балаларга туган телләрендә белем алу хокукы бирелә. Кирәкле барлык шартларда тудырыла. Бу мөмкинлектән файдаланырга теләмәүчеләр булуы гына борчый. Дәреслекләребез бар,
телевидение эшләп тора, радио эшләп тора. Менә балалар әкренләп шушы дулкында яшәүләрен дәвам итсәләр, аңа кереп шумсалар, бу очракта балаларны бернинди указда, приказда кирәк түгел матур итеп, шушы дулкын үзе әкренләп кенә тормыш бия алып бара. Менә минем теләгем шул. Шартлар бар, теләк кенә юк. Менә китап дисәң китап бар, дәреслек дисәң дәреслек бар. Мәктәпләрдә бөтен нәрсә куелган, урнаштырылган. Иң мөһиме шартларның идә булуы. Менә һәрбер гаиләдә шартлар булмаска мөмкин. Нинди шарт ул? Татар телендә сөйләшмәү. Әгәр дә әтияне үзе русча сөйләшә икән, очракта инде әлбәттә шартлар бу гаиләдә тудырылмаган. Шуңа күрә монда теләк тә юк, монда шарт та юк. Шарт та булсын, теләк тә булсын, бар тик әти-әнидән тора. Ә мәктәп моны дәвам итәчәк. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу чыгарылышыбызда без телләрне куллануга бәйле гамәлдә булган төп законнар турында сөйләдек. Бирелгән мөмкинлекләрдән файдаланып, үзебез дә тел сагында торсак иде.